الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, sabırlıkka iterüşü sebepler dip atalgan derslerimizni başlap jiberibez. Çünkü sabırlık Müslüman kişisinde bulurga tiyişli bik muhim sıfatlarının birisi. Hem şuna da indi Allah Teala Kur'an'da bik köp ayetlerinde anı zikir ite. Biz Kur'an'da indi fikirlep, uylap, ma'nalarini düşünüp okusak, bunu biz ko'ramiz özümüzde. Çünkü bik köp jirinde Allah Teala şu sabırlıkni zikir ite. İsket düşüre bizge her daimda da indi. Hem İmam Ahmed da rahimullah Allah Teala'dan riza bulsun aytıp kaldırgan Allah Teala de sabırlık turunda de Kur'an'da de 90'dan artık jirde de zikir etedi. Hem bu da indi bizning üçün bik zor dalil bulup tura. Şu sabırlıkның ahamiyatligi turunda hem biz de indi uylanırga tiyişbiz. Hem bu sıfatны özümüzde buldurırga umtulurga tiyişbiz. Hem şulay mına sabırlık Allah'ka itaat etkende de bik kerek bizge, bik muhtaçbız şu sabırlıkka. Çünkü Allah'ka itaat etu ul ona ibadet kılu. Her birimiz bile nişik ağır irtengi namazga turulары, tämli uykudan indi uyanıp, taharat alıp, namazga basулары indi ağır. Hem biz indi sabır etemiz, nefsimizni jengemiz, turabız, taharat alabız, укыйбыз. Hem şulay yok. Mesela ile vakitinde işinin bek kızgan vakiti, işimizni tamamlayısı kile, işleysimiz kile. Şu vakta sabır etip, biz indi tuqtıyбыз, taharat alabız, namaz укыйбыз. Әлегенә Рамазан ayı үтеп китте бит инде. Biz bildik, ничек итеп шундый uzun günlerde, бигрәк тә бакча вакытында ураза тотуну нинди читен икәнен. Әмма ләкин без сабыр иттек, түздек. Менә бу гыйбадәтнең нинди генә төрен алма, нинди генә итагать булмасын, барысына да сабырлык кирәк. Һәм шулай ук Аллаһ Тәгалә тыйган бозык фәхиш гамәлләрдән дә тыелыр өчен безгә нәрсә кирәк? Сабырлык кирәк. Безнең анда юлда барганда берәнинде янда чит хатын, берәр яшь кыз үтеп китә икән, безнең аңа карыйсыбыз килә. Әмма ләкин без сабыр итәбез, Аллаһ ризалыгы өчен шушы гынаһтан инде тыелабыз, күзләребезне төшерәбез. Моңа шулай сабырлык кирәк. Безнең анда берәр тәмле ризык ашыйсыбыз килә, әмма ләкин ул харам ди. Аллаһ Тәгалә тыйган ул ризыкны безгә ашарга берәр, мәсәлән, дуңгыз итен. Кешенең нәфесе бит инде сорарга мөмкин. Дуңгыз итеннән шашлык бик тәмле була дип. Әмма ләкин без сабыр итәбез. Бу бозык гамәлгә бармыйбыз, чөнки Аллаһ Тәгалә түзгән. Һәм шулай менә нинди генә гынаһны алма, аны эшләмәс өчен, аны кылмас өчен безгә бик ныклы сабырлык кирәк. Сабыр итәбез, түзәбез. Шуңа да мөселман кешесенә нинди генә хәлдә калса да, нинди генә хәлдә булса да, ул сабыр булырга тиеш. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы сабыр булучыларга, шушы сыйфатны үзендә булдыручыларга Аллаһ Тәгалә бик зур әҗр саваплар вәгъдә иткән. Аллаһ Тәгалә Бакара сүрәсендә 153-нче аятта әйтә: "Инналлаһа ма'ас-сабирин" ди. Дөрестлектә ди Аллаһ Тәгалә сабыр булучылар белән ди. Әгәр дә кеше сабыр була икән, сабыр итә икән, шушы дөньяның мәшәкатьләренә, бәла-казаларына, гынаһларына һәм Аллаһка итагать иткәндә барлык төргә дә инде сабыр була икән, Аллаһ Тәгалә ди сабыр булучылар белән. Ягъни Аллаһ Тәгалә һәр вакыт аңа ярдәм итәчәк, дуасына җавап бирәчәк, аны саклаячак, һәр вакытта Аллаһ аның белән булачак. Һәм шулай Имран сүрәсенең 146-нчы аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валлаһу юхиббус-сабирин" ди. Аллаһ сабыр булучыларны ярата ди. Әгәр дә безне Аллаһ Тәгалә яратуын телибез икән, моны һәр иманлы бәндә, һәр мөселман тели. Һәм без нишләргә тиешбез?
Аллаһ безне яратсын өчен сабыр булырга тиеш. Чөнки Аллаһ сабыр булучыларны ярата. Аллаһ ярата икән инде безне алда әйткәнчә дуаларыбызга җавап бирә. Эшләребездә уңышка ирештерә. Һәм инде иң зур уңыш җәннәткә кертәчәк. Әгәр дә без үзенә генә тиңдәшлек кылмыйча гыйбадәт кылсак. Һәм шулай Зумар сүрәсенең 10-нчы аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннама юваффас-сабируна аҗрахум бигайри хисаб" ди. Дөрестлектә ди, сабыр иткәннәргә ди, бихисаб әҗрләр булачак ди. Кем сабыр итте икән, Аллаһ Тәгалә һичшиз бик күп әҗрләр вәгъдә итә. Бик күп бихисаб әҗрләр бирәчәк ди Аллаһ Тәгалә. Шуңда менә бу сабырлыкны без үзебездә булдырырга тиешбез һәм нәфесебезне инде тәрбияләргә тиешбез сабыр булырга. Нәрсә соң сабырлык? Сабырлык ул түземлек, чыдамлык һәм нинди генә хәлдә булмасаң да инде үзеңне тотып кала белү. Бигрәк тә кайчан кирәк бу? Менә бу төрле сынаулар килгәндә. Бигрәк тә кеше белән мөнәсәбәт кылганда. Бер кеше начар сүз әйтте икән, син кытыртты икән. Аның шикелле җавап бирмәс өчен үзеңне тота белеп калу. Ул акырды икән, аңа җавап итеп акырмаска. Ул сукты икән, аның шикелле андый дәрәҗәгә төшеп, аңа сукмаска. Ягъни үзеңне тота белү шулай ук сабырлыкның бер төре инде. Русча әйткәндә терпение, выносливость, стойкость дип тә әйтәләр инде. Менә бу сабырлыкның инде мәгънәләре диек инде. Кыскача гына әйткәндә, үз-үзеңне тота белү, нәфсеңне инде җиңә белү дип әйтсәк тә дөрес булыр. Һәм менә шушы сабырлыкның инде аның уңай яклары, фазиләтләре бик күп. Бик күп. Аның турында инде бик күп китаплар язылган, бик күп инде галимнәр тарафыннан инде дәресләр бирелгән шушы сабырлыкка инде сабырлык турында сөйләнгән. Менә без сөйләшеп китербез сабырлыкның бер төре кешеләр белән мөнәсәбәт кылганда кешеләрнең зыянына, сиңа кылган зарарына ничек итеп сабыр итеп була. Һәм шушы сабыр итәргә ярдәм итүче сәбәпләр турында сөйләшербез. Чөнки бу бүгенге көндә бик актуаль, бик мөһим һәм бик кирәкле. Чөнки без менә бу җәмгыятьтә яшибез, кешеләр белән аралашабыз, төрле муамәлә кылабыз. Һәм инде мәгълүм булганча, бу тормышта инде беребез дә бүтән кешеләрдән зыян күрмичә яки инде зарарын тоймыйча калганыбыз юк. Чөнки кешеләр төрле холыклы, төрле әдәп әхлаклы, төрле тәрбия алганнар. Һәм шуңа да инде алар белән мөнәсәбәт кылганда безгә мөселманнарга бигрәк тә сабыр булу бик кирәк. Һәм бит инде сабыр булырга кирәк дип кенә әле сабыр була алмыйбыз. Аңа этәрүче сәбәпләр кирәк. Аны булдырырга ярдәм итүче сәбәпләр кирәк. Без менә шуның турында сөйләшеп китербез, өйрәнербез һәм инде тырышачакбыз инде һәрберебез үзебездә тормышка ашырырга Аллаһ Тәгалә тәүфыйк бирсен. Һәм галимнәр әйтә бит, динебез ике өлештән тора ди. Бер өлеше ди аның шөкр итү, канәгать була белү, риза булу. Шушы Аллаһ Тәгалә биргәненә, шушы барлык гыйбадәтләрдән дә биргән тормышыңа, язмышыңа. Һәм икенчесе диннең ул сабырлык, түземлек, чыдамлык. Шуңа да инде нәрсә диләр галимнәр? Бу сабырлык ди, ул диннең яртысы ди. Күрә менә бу мәсьәлә бик мөһим. Һәм менә бу кешеләрнең инде зыянына, сиңа карата зарар китерүенә, сине рәнҗетсәләр,
мәсхәрә кылсалар, мыскыл итсәләр, һәм башка инде яузлыклар эшләсәләр, ничек итеп шушы сынауны үтәргә, ничек итеп сабыр итеп калдырырга, ничек итеп чыдамлык күрсәтергә шушы кешенең инде зыянына. Менә бу мәсьәләләр турында сөйләшербез һәм иң беренче сәбәп бүген алачакбыз бүгенге дәрестә безгә ярдәм итә шушы сынауны үтеп чыгарга, чыдам булырга. Безгә инанырга кирәк, ныклы ышану булырга кирәк. Кешеләрнең барлык гамәлләрендә Аллаһы Тәгалә бар иткән. Менә кеше нинди генә гамәл, нинди генә эш кылмасын, аны Аллаһы Тәгалә бар иткән, яралткан. Һәм Аллаһы Тәгалә нәрсә тели, шул гына була. Нәрсәне Аллаһы Тәгалә нәрсәне теләми, ул нәрсә һичшиксез инде була алмый. Шуңа да Аллаһы Тәгалә кешеләрнең хәрәкәтләрен, теләкләрен, эшләрен барысында ул бар итүче, бар иткән. Һәм барлык галәмдә барысы да аның идарәсендә. Ул хөкем итә. Шуңа инде без нинди нәтиҗә ясыйбыз? Кешеләрнең инде шушы гамәлләре ул бар ителгән, яратылган кем тарафыннан? Һичшиксез Аллаһ тарафыннан. Кеше бер нәрсәдә булдыра алмый, һәм тели дә алмый, һәм эшли дә алмый, иллә дә мәгәр Аллаһы Тәгалә теләгәнчә хәтлек, Аллаһы Тәгалә инде рөхсәт биргәнчә хәтлек. Моңа дәлил булып тора инде Тәквир сүрәсенең 29-нчы аяты. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. Аләмнәрнең Раббысы ди, аләмнәрнең Раббысы булган Аллаһы Тәгалә ди, теләмәгән нәрсәне сез бер кайчан да тели алмыйсыз ди. Бу төп дәлил булып тора. Әгәр Аллаһы Тәгалә теләми икән, сиңа менә бу кешенең зыян итүен, зарар сарыуын, аны бу кеше теләп кенә әле эшли алмый. Аллаһ Тәгалә рөхсәте кирәк. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә теләмәсә, ул булмый дисә, ул берничек була алмый. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә теләде икән, бу кешенең килеп сиңа зарар кылуын, зыян салуын, ул һичшиксез инде булачак. Чөнки ул кеше Аллаһ Тәгалә астында, аның әмер астында яши. Һәм әле шунда истә тотырга кирәк, менә нинди генә сынау булмасын, ни бәла-каза килмәсен, барысы да Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире белән. Аллаһ Тәгалә күп еллар элек инде 50,000 ел элек Лаһул Махфузда язып куйган. Сиңа шушы кеше килеп, шундый зарар салачак, шушы кеше килеп инде сиңа зыян кылачак дип, сине рәнҗетәчәк дип. Шуңа күрә онытмаска кирәк, бу барысы да безнең тәкъдиребез белән әле бара. Безнең телдә әйткән язмышыбыз белән диек инде. Ни өчен соң Аллаһ Тәгалә җибәрә кемнедер сиңа зыян салырга? Яки инде зарар кылырга? Синнән дә сүгергә, мәсәлән, урышырга. Аллаһ Тәгалә бит бер нәрсәне булай гына эшләми. Һәрбер эшендә хикмәт ята. Бәлки Аллаһы Тәгалә шушы сине сынавы белән, шушы кеше белән, шушы кешенең сиңа кылган зарары белән, бәлки сине уйланырга чакырадыр ул. Аның сәбәп булып торадыр, сине гафиллектән уятасы килә. Яки син кайчандыр бер кешене шундый рәвештә рәнҗеткән булгансың, мәсхәрә кылган булгансың, зыян салган булгансың, зарар китергән булгансың. Һәм Аллаһ Тәгалә сине дә шул кеше дәрәҗәсенә куясы килә. Уйлан әле, менә син теге вакытта шулай итеп кешене рәнҗеткән идең. Менә рәхәт булган микән ул кешегә? Менә сине дә шундый хәлдә калдырдым әле дип, бәлки син уйланырга чакырадыр. Бәлки шул сәбәптер, синең шушында инде
сынау аша үтүеңә. Беребез дә бит фәрештә түгел. Һәрберебез хаталаны. Кайчандыр кемгәдер авыр сүз әйткән булырга мөмкинбез. Кемнедер рәнҗеткән булырга мөмкинбез. Кемнедер сүккән булырга мөмкинбез. Һәм шушы инде үзебезгә әйләнеп кайта, шушы берәр кеше аша. Чөнки уйларга кирәк һәр вакытта да сәбәпне үзебездән. Аллаһ Тәгалә хикмәт иясе. Ул гаделсез түгел, киресенчә ул гаделлек иясе. Нинди генә сынау килмәсен, без үзебезне тикшерергә, уйланырга тиешбез. Мин үзем сәбәпчедер, менә бу шушындый хәлгә калуыма, шушындый сынауга үтүемә дип. Һәм әле менә без икенче сәбәпне алганда, аны тагын да яхшырак аңлаячакбыз. Ни өчен соң безгә шундый сынау, шундый бәла килүен. Һәм Аллаһ Тәгалә инде менә бу беренче сәбәп белән безгә амәл кылырга, аңа инанырга, аңа ышанырга Аллаһ Тәгалә тәүфыйк хидаят бирсен. Һәм һәр вакытта да инде шушы беренче сәбәпне истә тотсак, без инде күпмедер миктарда шушы сынауны, шушы Аллаһ Тәгалә безгә җибәргән инде кеше белән муамәлә кылганда чыккан низакны үтәргә җиңеләйтә торган сәбәп инде нәрсә булды? Аллаһ Тәгалә бар нәрсәне дә барлыкка китерүче. Барысы да аның әмере белән генә. Шуңа күрә безгә кеше килде икән, безгә зыян китерергә, ул бары тик сәбәпче генә. Әтеп аны җибәрүче теләгән ул Аллаһ Тәгалә. Шуңа күрә без уйланыйк. Да бит Аллаһ Тәгалә җибәрде, шуңа күрә гаеп үземдә. Чөнки ниндидер инде үземдә кимчелек бар. Шуңа күрә мин шундый сынау аша үтәм дип. Әмма ләкин моңа әле ирешү бик авыр, бик күп фикерләргә уйланырга кирәк шушы аятлар белән. Шушы Аллаһ Тәгаләнең инде бүтән гыйбрәтле хәлләре белән, кыссалар белән Куръанда килгән шушы пәйгамбәрләрдән. Чөнки менә нинди генә сынау килмәсен, барысында да хикмәт ята. Әмма ләкин моны аңлар өчен гыйлем кирәк, һәм шушы гыйлем белән гамәл кылу кирәк. Аннан соң инде тәҗрибә аша инде бу аклана, күренә. Барысында шуны аңлар өчен инде иң беренче, иң мөһиме Аллаһ Тәгаләдән хидаят, тәүфыйк кирәк инде. Һәм әле менә бу мәсьәләне аңлар өчен безгә икенче сәбәп бик каты ярдәм итәчәк инде. Шушы икенче сәбәпне без өйрәнгәч, дәлилләрен алгач, без тагын да яхшырак инде аңлап бетерәчәкбез. Һәм Аллаһ Тәгалә безгә тәүфыйк хидаят бирсен. Башта беренче сәбәп белән инде амәл кылырга, киләсе дәрестә инде шушы икенче сәбәпне дә алып аңлап китәрбез. Субханака ва бихамдика, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.